Хәерле сәгатьтә мөхтәрәм дуслар, бүген душанбе, сентябрьдән 12 көне изгелек һәм мәрхәмәтлектә имам белән тәрбияләп башлаек баладнага. Ялап түгел хәзер ныклап һидәбе дөньяга көз якынлашканын, елдың өченче мизгеле бәрәкәте муллыгы белән килһен дигән теләктә калабыз. Тур эфир студиясында был иртәләһедән өчен Галимбиян Ибатуллин һәм мин Сәлимә Исламова эшләйбез. Иҗади төркем исеменнән ихлас күңелдән сәламләйбез һәм изге теләкләребезне җиткерәбез. Дидән мөселман календаре буенча өченче һәм иң изге айлардан бере Рабигелгә аяк басабыз, тапыш айда. Мөхәммәд пәйгамбәр дөньяга килгән, уның туган көне дип хәзерге календар менән әйткәндә, октябрь 7-һеннән 7-нә каршы төн дип исәпләйләр. Хак мусулман динендә булучылар бұл көндә Ән-Нәби Мәүлид байрамын каршылай. Бұл көн уга арналган саралар турында әңгәмәбезне бер адан дәвам иттербез. Безнең менән бергә булыгыз. Матур йырдар һәм матур балалар әбіні хүдібізді бүгін дини юнәлештә алып барабыз. Осраклы түгел 20 сентябрьдә Башкортстан дәүләт концерт залында Мәүлид байрамы уза, ниндәй сара һәм онда кемдер катнашачак һуң? Студиябызның бүгенге кунагы Әссәләм газетының башкорт телендә сыгарылышы мөхәррире Зөлфия Ханнанова һөйләргәдер. Әссәламу алейкум, Зөлфия ханым. Алейкум ассалам, рахматуллаһи баракатуху. Тура эфирдә эшләйбез, һәм тәкъдимдәрегезне телефон һәм WhatsApp хандараша еткерә алаһыгыз. 295-92-72. Зөлфия мине байкады. Бына бұл сарага килгәндә беренче һорау. Әлбәттә, уның максаты әхлакки кисә дип билгеләгән. Әхлак нимәгә бәйле ул? Күңел байлыгымы, иманлы булумы яки башкаларга мехрибанлыкмы икән? Нимә ул әхлак дип башлыйк? Ни өсөн Мәүлид байрамы һәм әхлак кисәһе дип атала дип аптырада калганһыгыдыр. Бына әгәр дә без караһак, безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмдән дә югары әхлаклырак шәхес булмаган. Ул иң күркәм әхлак үрнәге булып тора. Бүгенге көндә үзегез беләһегез, әлеге мәлдә бына шундый эскелек, наркомания һәм башка бик күп кире күренешләр булганда,
қатын қыздарыбыз үзінің төп асылын ұнытқан сақта. Ир егіттерібіз насары иғынтыларға бірлерге генә әдір тұрған сақта балларыбыз. Біз ұшы әхләк турағында сөйләшіп, бұна юғары әхләклі кіші ул біздің пайғамбарыбыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам көк сифатқа ия булырга тиеш дигәнде халыкка yetkirергә тырышабыз. Оның өчен инде без пайгамбарыбызның тормышын белергә тиешбез, пайгамбарыбызның сифаттарын белергә тиешбез һәм ушы Мәүлид байрамын үткәреп без халыкты күркәм хулкылы, күркәм әдәпле булырга, күркәм әхлаклы булырга өндәргә ниятләйбез. Ол өзіне көрішіндей уағаз, кеселері бетінде юғары дин әхілдері боласақ, кімдерді көті әгізді шақықтылы хилеп кетегіздер? Кімдер сақырылған? Бұл байрамда бүті нескәліктерінде асып қаларға тілемейбіз, çünkü қыдығы қалмат келген кішілерге, әмі шуны әйтіп өткім келе, бұл байрамға Ресейдің түрлі төбектерінен дин әхілдері сақырылған, дин ғалимдары, һәм біздің пайғамбарыбыз турасында, матур әхлак турасында бик матур насихаттар ишетергә мөмкин булыр. Һәм әлбиттә бұл байрам ул бары тик өгет насихаттан гына тормаясак, әлбиттә унда мөнәҗәттәр дә яңгыраясак, һәм йыр-моң да буласак, һәм башка бик күп төрле сыгыштар да каралган. Мине кызыксындырган иң бuna бұл кисәнең Мәүлид байрамының иң кызыксындырган өлеше ул Зәйнулла Ишан Рәсүловтың шәхсән әйберләрен күргәнме? Ни өчен бит үзебезнең буна хәзерге ислам динендә 19-20 бааттагы ислам динендәге иң зур дин белгечләренең бере турасында, язмыш турасында без бик аз хәбәрдәрбез ул. Ни өчендер мине шундай фикердә мин аз хәбәрдәр дип уйлыйм. Кызганычка каршы бездә әлбиттә шул тиклем югары кимәлдә уның шәхесенә карата игътибар бүленгән дип мин кызганычка каршы әйтә алмыйм. Шулай булганга карамастан бездә Зәйнулла Рәсүлов шәхесенә карата игътибар бар. Бездә ел һайын төрле саралар үткәрелеп тора, уның шәхесенә кагылышлы конференциялар үткәрелә. Бездә Учалы калаһында мәсәлән Зәйнулла Рәсүлов исемендәге мәсҗид төзелгән һәм Әлбиттә аның укулары бар. Мине икенче мәсьәлә борсылдыра. Оның исемен Башкортстанга кире кайтару дигән. Баны ныклап кире кайтару дигән. Әлбиттә буның өчен без һәрберебез тырышырга тиешбез. Һәрберебез буның өчен без ниндәйдер эшләр алып барырга тиешбез. Һәрбер үзенең кимәлендә. Һәм әлбиттә без әгәр дә уның юлын дәвам итәбез дисәк, уның исемен илгә кайтарабыз дисәк, без иманга килергә тиешбез иң тәүдә. Һәм шунда безнең әхлагыбыз шуннан башланасы. Әлбиттә. Ә был күргәзмәгә килгәндә инде әлхәмдүлилләh мин уны Зәйнулла Рәсүлов шәхсенә бәйле материалдар күргәзмәһе дип әйтер идем. Унда уның шәҗәрәһе күренәсәк, уның башкорт шәйхе, бөек башкорт шәйхе бит инде, уның шәҗәрәһе, уның турасында язылган китаптар, безнең әлхәмдүлилләh дини галимдарыбыз бүген дә эзләнә, бүген дә яңа китаптар языла. Һәм уга кагылышлы кайбер шәхси әйберләр дә булыр. Һәм тик Зәйнулла Шәрифига гына кагылышлы түгел, безнең башка дин әһелләребез, күренекле диндардарыбызга кагылышлы әйберләр дә бу күргәзмәлә булуы бик ихтимал. Алла буйрха дип. Алла буйрха. Мусулман динендә байрамдарға қараш түрлі битінде. Ниндидер байрамдар булырга тиеш, бундай көндө байрам итергә ярамай дигән ниндидер караштар бар. Мәүлид байрамы, ылысынлап та байрам ул, нисек нинди караш мусулмандарда? Әлбиттә байрам. Бына Пәйгамбәр туган көн буларак байрам. Пәйгамбәрнең туган көне. Без бит инде үзебезнең балаларыбызны нык яратабыз, шулай бит. Яратабыз, уларның туган көнен үткәрәбез, матур итеп. Пәйгамбәребез ул шул тиклем без иң яраткан шәхес, нигә без уны зурлап, уны искә алып, уның тормышын өйрәнеп, байрам үткәрмәскә тиеш. Ай дәвамында гадәттә һудыла, ел дәвамында ла һудырга мөмкин. Һәм без ул байрамды айның 1-нче көннең кисендә үткәрәбез, башлап ибәрәбез, шулай итеп зур байрам менән әлхәмдүлилләh шөкер. Һәм был байрамды тыйган кешеләр, тыйган юнәлештәге диндардар дип әйтәйме, олар бит үзләренең дин өлкәһендәге бөек шәхесләрнең байрамдарын үткәрәләр, байрам итәләр, зурлап төрле конференциялар манда, башка байрамдар. Шулай булгас, нишләп без бөтә галәмдәргә рәхмәт
өсөн ебәрелгән пайгамбарыбызды саллаллаху алейхи вассалам зорламаска тиешбез. Демәк, был байрамды каршылау һәм үткәрү ул бер дә хилаф түгел. Бұл байрамды каршылау үткәрү зур савап. Зур савап, Зур савап. Уның бәрәкәте Алла бирһә безнең бөтә республикага ла иңһен Алла бирһә. Һәр бер гаиләлә үткәрелергә тиеш ул Мәүлид байрамдары. Уның савабы шул тиклем зур. Бuna был кисән үткәрүсе төп сыганак дип әйтәйек инде, Әссәлам гәзите. Әйе, әлхәмдүлиллә, без ошо башлангыч менән сыктык. Мәүлид байрамын үткәрәбез дип инде без үзебез генә әлбиттә буны йырып сыга алмас идек. Безгә Дим районы мөселмандары мөхтәсибәте ярдәм итә һәм дә бөтә Башкортстанда булган ихлас мөселмандар безгә үзләренең ярдәм кулдарын һуздылар ошо байрамды үткәрү өлкәһендә. Сәлам дип әйткәс, әйтәгез әле, сәлам, ошо газет турында ла һөйләшеп китәйек әле, без әле генә Галимия менән эфирга тиклем бернисә барлап та сыктык. Уның тиражына килгәндә лә бик күп безнең Башкортстан халкы алдыра икән шулай. Әйе, әлхәмдүлиллә, 3000 тираж менән әле сыга башланы ул безнең газет. Халык яратып укый һәм шуны куанычлы, безгә ядалар, газеткә материалдар да ибәрәләр. Без һәр газеттың һәр номерында бына үзебезнең ошо Зайнулла Расулов күк шәхестәребезне, безнең бик күп булган билдәле галимдарыбыз, диндардарыбыз, көчле диндардарыбыз, шәйхтәребез бик күп булган. Без шуларның исемдәре югалмаһын дип, безнең хәзрәтләребез, көчле хәзрәтләребез, без берәмтекләп, эзләп, шулар турында материалдар язып барабыз һәр газет ханында. Әлхәмдүлиллә, шөкер. Зөлфия, мин был Әссәлам газеты, ул бит Рәсәй буенча сыккан газет һәм был башкорт телендә, ошо рус телендәге газеттың тәрҗемәһе дип кенә кабул итәргә ярамый. Шул турында һөйләп китегез. Юк, был газет Мәскәү типографияһында баҫыла, бөтә Рәсәй кимәлендә сыҡҡан газет, 13 телдә сыға ул газет. Һәм юк, әлбиттә, бында ниндәйҙер бына 40% материал Рәсәй диндарҙарының нәсихәттәрен бит тәржемә итеп баҫтырабыҙ Рәсәй кимәлендәге. Ә ҡалған 60% һәм хатта унан да күберәк тип әйтермен, беҙҙең урындағы материал, урындағы беҙҙең замандаштарыбыҙ, беҙҙең көслө диндарҙарыбыҙ һәм башҡа бик кәрәкле, беҙҙең халыҡ өсөн бик кәрәкле мәғлүмәттәр. Турай эфирдәштә бит 295-92 бүген бездә кунакта Зөлфия Хананова, ул Әссәлам газетының башҡорт телендәге сығарылыш мөхәррире һәм без 27 сентябрьдә Өфөләге Башҡортостан дәүләт концерт залында үтәсәк Мәүлид байрамы тураһында гәмә ҡарабыҙ, һорауҙарығыҙ бар икән, шылтыраттығыҙ, Турай эфирдә эшләйбеҙ. Зөлфия ханым дип әйтәйем, әлбиттә бүген әхлаҡ менән һөйләгәндә беҙ мәғрифәт тураһында ла нисектер хәбәрдар булырға тиешбеҙ. Мәғрифәтселек менән бергә беҙ илһөйәрлек тураһында ла торырға тейеш түгелбеҙ. Бына моғайын да илһөйәрлек ул диндең беренсе аҙымылыр. Әлбиттә. Балаларҙы саҡыраһығыҙмы был кисәгә? Йәки өлкәндәр генә буласаҡмы? Әлбиттә, пәйғәмбәребеҙ әйткән ватанды һөйөү ул диндең бер тармағы тигән. Әлхәмдүлиллә, шөкөр. Балалар буласаҡ, бына әле беҙҙең бит инде байрамға килергә теләүселәр, улар алдан заявка бирәләр, шунда инде без күрәбез, кемдәр килергә йыйына. Бында сикләү юк, балалар да йыйына, студенттар да килергә йыйына, төрлө һөнәр кешеләре, һөнәр ияләре, һәм хатта без милләттәрҙе лә сикләмәйбеҙ, төрлө милләт кешеләре киләсәк, был дөйөм байрам, бөтәһе лә Мәүлид байрамына кем килергә теләй, безнең ишектәребеҙ асыҡ. Һорағандар, ҡасан башлана, ҡайҙа башлана һәм инеү түләүлеме дип һорағандар? Юк, инеү түләүле түгел, әлхәмдүлиллә, шөкөр, бушлай. 27 сентябрь сәғәт 19 сәғәттә, сәғәт 7-лә без Башҡортостан концерт залында үткәрәсәкбеҙ, иншалла. Безнең әңгәмәгә тамашасылар да ҡушыла. Хәйерле иртә, һеҙ Турай эфирҙа. Ҡайҙан шылтыратаһығыҙ, танышып китәйек һеҙҙең менән. Һаумыһығыҙ, Белорет ҡалаһы. Хәйерле иртә. Әлфиә исемлемен. Дингә мин бик ыңғай ҡарашлымын. Ну, дин аша безнең эскелеккә ҡаршы көрәш бер аҙымға ла алға китмәй бит. Аҙым һайын красный-белый, көндән-көн арта, магнит тулы араҡҡа, йәштәребеҙ эскелеккә һалына, ҡатын-ҡыҙҙар юҡҡа сыға. Элек социализм ваҡытында төшкә хәтта араҡы һатмағандар. Хатя бы шуны эшләһәләр ине. Телебеҙ юғала, халҡыбыҙ юғала, эскелеккә батҡанбыҙ. Интеллект юғала. Зор рәхмәт, Исламда. Бына 11 сентябрь ул бөтә дөнья эскелеккә ҡаршы көрәш көнө, ул 1915 йылдан бирле билдәләнә. Бына Зөлфия ханым,
иман менән бергә мөгаен да диндардар ошо дин вәкилләре Шуйнәлештәге. ошо юнәлештә эшләгәндәр мөгаен да бүген мәгърифәт әхлак турында һөйләгәндә ошо эскелеккә каршы көрәш турында ла әйтергә тиештер. Әлбиттә. Бердән дин юлына баткан кеше ул былай да искелектән арына, ул ундай хәрәм ризыктарга якын да бармай, әлхәмдүлилләh шөкер. Халкыбыз әгәр дә дингә килһә, ул бик күп проблемалардан котылыр ине, көслерәк булыр ине, рухы ныгыныр ине халкыбызның. Шуның өчен дә безнең шундый зур көсле диндардарыбыз Зайнулла Расулов кимәлендәге. Улар бит акылһыз кеше булмагандар. Улар нык көсле шәхестәр булгандар. Уларны Башкортстан кимәлендә, Рәсәй кимәлендә генә түгел, дөнья кимәлендә белгәннәр уларны. Уларның безгә әйтеп калдырган аманатын без әле халыкка yetkерергә тиешбез. Без халык менән эшләп, халыкты дингә ялып итәргә тиешбез. Халыкты ошо бына гафләт йокыһынан уяту бик кәрәк бүгенге мәлдә. Әгәр дә без шуны эшләһәк, ул вакытта инде халык көчле булыр ине һәм ундай искелеккә ул бирешмәс ине. Мәгърифәткә бәйле тагы бер шулар бар. Сәлимә габый әйтәйек әле. Хәерле иртә. Тыңлайбыз сезне. Хәерле иртә, һаумыһыз. Танышып китәйек. Мин Күмертау калаһыннан. Әйе. Мына Әссәламу алейкум газеты мына сыга икән. Әмма да безнең Күмертауда аның һәммәк газетләрдән берен дә белмәйләр моны. Шуннан һуң инде һорай башлаһының шул газетта язарга кирәк ине банаһын дип һорай башлаһының аның берен дә белмәйләр. Аңлашылды. Һораугыз ничек алырга мөмкин? Ничек табырга? Көйергәде районына безнең алып баралар гәзитләрдә, язылучы кешеләр бар, әлхәмдүлилләh шөкер. Барыһы ла ишетеп бетмәгәндер күрәһең кадганска күрә. Безнең гәзиткә шулай ук телефоннар аша шылтыратып язылырга мөмкин. Без үзебез ебәрәбез гәзитләрдә һәм уннан башка почта бүлексәһе аша ла безнең гәзиткә язылырга мөмкин. Ул дөйем каталогка ингән. Мөмкин булса телефоныгызды калдыра алмассызгыз микән? Мин берничә телефон калдырып китермен редакциягә иншалла. Мине кызыксындырган тагы бер мәсьәлә бар. Без әлбәттә күп һөйләбез йыр конкурслары, бию конкурслары турында. Буны Ассалам газеты ничектер мөнәҗәтчеләрдән ярышны әзерләргә уйламаймы? Шундай бер күрмәлекле һәм күркәмле бер сара булыр иде. Әмма мөнәҗәттә әйтүчләрдән катын-кыз булуы гына бу хилафрак күренеш булыр. Әгәр дә ир-егетләр сыгып әйтә, өлкән булыр вәкилләре. Минеңсә бу отышлырак булыр. Бында яшьтә сикләү кәрәкме, өлкән буынмы, бәләкәй бала сыгып әйтәме, кемдеке күңел яныгарак барып бит дигән һәммәк. Безнең республикала әлхәмдүлилләh шөкер мөнәҗәтчеләр бәйгеһе үткәрелеп килә. Ул төбәктәрдә лә үткәрелә. Бына был байрамда безнең әлхәмдүлилләh мөнәҗәтчеләр буласактар, катын-кызлар да буласактар, ир-егетләр дә буласактар иншалла. Алла бирһә. Шуга инде бик матур идея, без ултырала уйларбыз. Шулай да ошо Әссәлам газетына язылу буенча бер генә телефонды калдырып китә аласызмы? Эфигездә булса, тамашачылар карап утырганда. Минем Ярар, сакына һуңгарак без әйтербез. WhatsApp-ка язып бирәбез. Зөлфия ханым, моны әңгәмәне безнең тәмамларга вакыт әйтеп килә. 27 сентябрьдә булачак сара турында. Уның мөгаен да максаты Мәүлид дип кенә байрамды байрам итү түгелдер. Уның мөгаен да нигезе асылы төпкә тәрәнрәктер. Шулаймы? Әлбиттә, ул байрамдан һәр кем үзенә ниндәйдер бер гыйлем алыр, ниндәйдер күңеленә бер яктылык, сафлык алыр һәм кемдер үзенең тамырлары турында уйланыр, кемдер пәйгамбәребез турында ныграк кызыксыныр, кемдер иманга батыр һәм шул байрамда безнең Әссәлам газетына язылу да оештырыласак, кемдер газетты алыр, ә бит газет менән һәр өйгә иман киләсәк, Алла буйрса. Шуның өчен инде бу байрамдың уның әһмияте бик зур. Уны үзебез дә белеп бетмәбез бар, уның әһмияте ниндәй югары кимәлдә икәнен. Күңеле тарткан һәр кем килә ала. Әхлаклы булайык, шулаймы? Зур рәхмәт дигән Рәхмәт бүгенге әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбызды тамамлайбыз. Безнең программабызды Башкортстан 24 телевизион каналында ла карай барыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә хушлашабыз. Һездән менән әмма әйтергә уебыз бар. Аның мөмкин тиклем уңышлы булуын теләбез. Һәм әлбәттә иман, әхлак үдебездә. Ва галейкум ассалам.